Ашамлыклар кибетендә йөргәндә, кайчанда булса андагы алмаларның төрлелегенә игътибар иткәнегез бармы? Бәлки сезгә Арыслан авызы, Pixie Crunch, Cosmic Crisp, Jazz яки Ambrosia янында иң танышлары Red Delicious һәм Granny Smith очрагандыр. Әлеге сокландыргыч күрсәтмәле исемнәр дөньядагы 7500дән артык төр алманың берничәсенеке генә. Бу зур төрлелекнең сәбәбе кешеләрнең яңа төрле җиләк-җимеш чыгарырга омтылуында. Җиләк-җимешнең төрен үзгәртү алмаларда аерым билгеле сыйфатлар эзләүче фермерларның һәм сатып алучыларның теләкләрен канәгатьләндерер өчен кирәк. Бер яктан, фермерлар алмаларның авыруларга бирешмәүчән булуын һәм озак саклануын телиләр. Ә икенче яктан, кулланучылар аларның тышкы кыяфәте, тәме һәм яңалыгына игътибар бирә. Шуңа күрә селекция ясаучы барысында алманың аерым бер климатта ничек үсүеннән алып, аның төсе, тәме һәм күләменә кадәр истә тотарга тиеш. Һәм кайвакыт идеаль сорт табу ул яңа төр чыгару дигән сүз. Теләгән сыйфатлары булган яңа алма чыгару өчен селекциячеләр иң беренче чиратта шундый ук сыйфатлары булган ана төрне табарга тиешләр. Әлеге төр сайлап алынганнан соң, селекциячеләр яз җитеп агачларның чәчәк атканын көтә. Селекцияче чәчәк атып утырган ата агачтан сәркәсен ала да, аны үз кулы белән ана агачка күчерә. Бу процесс як-яклап сәркәләү дип атала. Ана агачның чәчәкләре алма булып җитешкәч, аның орлыкларын җыялар һәм утырталар. Әлеге орлыклардан агачлар үсеп, җимеш бирә башласын өчен 5 ел үтүе кирәк. Әмма әлеге сыйфатларны күчерү ысулы аркасында барлык килеп чыккан үсентеләрдә дә төрле нәсел җыелмасы һәм характеристикасы булачак. Димәк, таләп ителгән сыйфатларга ирешер өчен бик күп нәсел кирәк булачак. Селекциячеләрнең түземлелеге турында инде әйтеп тә торасы юк. Ә инде үсентеләр кирәкле сыйфатлар туплаган җимешләрне биргәннән соң, аларны бәяләр өчен тагын сайлап алалар. Баштагы 5000гә якын булган үсентеләрдән әлеге дәрәҗәле этапка бары тик берсе генә барып җитә. Аннан соң аларны фермаларга җибәрәләр, анда селекциячеләр төрле климатның һәм туфракның агачның үсүенә ничек тәэсир иткәнен бәяли ала. Үсентеләрнең җимешләре һәм аларның күп санлы клоннары җыелып алынырга һәм күчүчәнлек тәэмин итү өчен тикшеренү үтәргә тиеш. Селекциячеләр алманың 45 сыйфатын тикшерә. Аларга тыгызлык, алманың пешкән вакыттагы катылыгы, суының баллылыгы һәм яңалыгын саклау вакыты керә. Берничә ел дәвамында алар начар алмагачларны юкка чыгаралар һәм яхшы җимеш биргәннәрен генә сайлап алалар. Бу эксклюзив үсемлекләр рәсми рәвештә культуралы төр яки яңа төр алма барлыкка китерәләр. Әлеге төрнең төгәл күчермәсен тәэмин итү өчен барлык алмагачлар да элеккеге үсентегә бәйле булырга тиеш. Чыбыкча дип аталган ботакларны баштагы агачтан кисеп алалар һәм күбрәк чыбыкча чыгарсын дип үстерәләр. Әлеге агачның өлешләрен яхшы тамыр системасы һәм тиз үсеше өчен башка төрдән сайланган икенче агачның тамырына бәйлиләр. Һәм ниһаять, әлеге кушылу кирәкле сыйфатларны туплаган яңа алмагачны китереп чыгара. Без ашый торган алманы бирә башлаганчы, һәр алмагачка якынча 4 ел кирәк. Яңа төр алма чыгару авыр сәнгать булса да, ул барысы өчен дә ирешә алырлык. Университетлар, оешмалар, хәтта аерым кешеләр аның белән шөгыльләнә ала. Әмма алма төренең тулысынча ясенә әверелер өчен селекциячегә соңгы авыр мәсьәләне шишәсе кала. Алмага исем бирү. Алма төренә патент алганнан соң, селекциячеләр аңа үз сәүдә маркасын сайлый. Әлеге соңгы адым аларны алмага һәм аның клоннарына озак вакытка хокуклы итә. Әлеге исем күчереп алынмаган булырга тиеш, һәм ул кулакка ятышлырак булган саен яхшырак әлбәттә. Алма төрләренең һаман да арта барган саны инде 7500дән артык. Менә ни өчен без Old Stag Lady, Ballı Tango, Kiku һәм Evercrisp исемле алмалар ашыйбыз. Табигатьнең юмартлыгыннан файдаланып, никадәр күбрәк төр чыгарсак, аларның исемнәре дә шулкадәр кызыграк һәм матуррак булачак. Тәрҗемә Олия Ваншина, монтаж Олина Галиәхмәтова, текстны укыды һәм тавышландырды Булат Шәймиев. Гыйлем берләшмәсе 2018 ел. Каналга язылырга онытма һәм безнең узган видеоларны да кара.